Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа ғасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Айдар Галимов. Айдар туган исәнме? Аллаһка шөкер, исәнмесез. Шулай булсын. Әңгәмәне бүгенге көн кодагында торган һәрберебезне борчыган мәсьәләдән башлыйк әле. Инде без менә 1 елга якын пандемия шартларында яшибез. Әлеге вирус дип әйтергә кирәк, безнең тормышыбызның бүтән тармакларына үзенең тәэсирен калдырды, зыянын салды. Аеруча сәнгать дөньясы, театр, шоу-бизнес, эстрада зыян күрде дип әйтергә кирәк. Инде килеп бүгенге көндә әкрен-әкрен менә бу баткаклыктан, бу кризистан инде эстрада чыгып бара кебек, гастрольләр яңарып бара. Әйтәле Айдар, тамашачыны ничек үзгәртте менә бу соңгы 1 ел? Пандемиягә кадәр тамашачы нинди иде дә, бүген нинди ул? Нинди кәеф белән каршы ала ул артистларны? Тамашачы гына түгел, безне дә үзгәртте, барыбызны да үзгәртте. Мин аны сизәм, мин аны шушы көннәрдә әле чыгып барабыз дибез. Чыгып бару түгел, мин үземне шәхсән үземне алганда, әле кирип кенә бару, башлап кына була шу. Менә беренче концертлар, һәм алар шул тиклем бирде ниндидер менә, ниндидер аерма, ниндидер башкача караш, башкача тою. Беләсеңме, Данил, мин бит шул ук программа белән әйләнеп кайттым 1 елдан соң, нәкъ 1 елдан соң. Соңгы концертым, гастрольләрем 20 мартта булса, 20 елның менә яңалары 14 мартта башланып булачак. Нәкъ 1 ел үтеп биткән. Һәм бик кызыклы. Без бит элек күчерелгән концертларны хәзер башкарып чыгара уйладык. Чөнки кайбер концертларым менә әле куя торган концертлар, алар 3 тапкыр күчерелделәр. Гомердә булмаган хәл. 30 ел эчендә 1 тапкыр да булмаган хәл, уйлап карыйсыңмы? Шуннан шунсы кызык, шул ук программа, шул ук җырлар, шул ук костюмнар. Без генә башка төрле. Мин шуны сизәм, 1 ел вакыт эчендә шул ук җырларны, шул ук программаны, шул ук фикерләрне тамашачыга башкачарак җиткерәм кебек. Чөнки тамашачылар да башкачарак кабул иткән кебек, ничектер шул сизелә. Миңа калса мин яңгылышмыйм, миңа калса мин бик тоям тамашачыны. Ничек үзгәртте? Әлбәттә, әле тамашачы иркенәеп киттеме әле? Юк, сүздә юк. Тамашачы әле берникадәр куркырак тора. Шул хәтле пропаганда, шул хәтле информация, ел әйләнәсендә, шул хәтле куркытулар, куркулар чынлап та булган куркулар. Һәм менә шул тамашачыны кире син ничек чакырасың, ничек җәлеп итәсең, һәм ничек аңа элеккечә җиткерәсең, элеккечә җиткереп булмый, барысы да яңача. Менә 1998 елда, моннан 22 ел элек син әйткән булгансың, тамашачыны тотып тору хәзер җиңел түгел. 22 ел элек. Ул чорда нинди авырлыгы булды микән? Һәм гомумән тамашачыны тотып тору ул аның җиңел вакытлары булдымы? Булды. Булды. Чөнки булды шундый вакытлар, аны тотып тору да кирәкми иде. Ул киресенчә сине тотып тора иде кебек. Ул киресенчә синең арттан киләдер кебек, сине эзләп йөридер кебек. Менә 98 елларда инде шундый фикер килгәндер, бик иртә килгән әле ул миңа. Беләсеңме, ни өчен килгән? Мин хәтта әле чагыштырып куйдым. Менә әлеге пандемия һәм 98 ел, ул бит очраклы гына ел түгел. Кризис елы бит инде ул. Кризис елы бит бу. Аны бит белмәгән кеше белми инде. Аны оныткан кешеләр дә бардыр. Мин аны онытмыйм, чөнки без анда шок, ничектер теге оешма буларак, студия буларак торып кала алдык. Чөнки шәхси бизнес ул вакытта. Шәхси ул вакытта да әле дә ул һәр вакыт шулай булды. Моңа кадәр инде белмим, мин киләчәктә ничек булыр, ул шулай булды. Шуңа күрә минем өчен бу еллар, бу периодлар алар бар, күңелгә нык каты кирип калган һәм сынау еллары иде. 98 ел бер шундый зур сынау булды. Һәм менә бәлки әлеге үткән 20 ел. Кем уйлаган аларның араларында 22 ел булыр? Кем уйлаган 98 елны мин шундый фикер әйткән тотып тору. Ул вакытта да шундый, ана ул вакытта башлангандыр да инде ул бәлки. Чөнки кризис бит ул безгә генә тими, ул бит беренче чиратта гади халыкка тия, ул минем тамашачыма тия. Ул минем тамашачыма тия икән, ул миңа да тия. Шуңа нинди элемтә. Ялгышмасам, синең коллективында заманында 30-га якын кеше эшләгән. Ул музыкантлар, җырчылар, биючеләр һәм башкалар. Бүгенге көндә менә бүгенге шартларда син бу коллективны дип әйтик, саклап кала алдыңмы, юкмы? Ничек концертларга, бүгенге көндә гастрольләргә чыгу зур состав белән ул үзе акламый да торгандыр.
Дөресен әйтергә кирәк. Менә әлеге концертлар бөтенләй алар инде әйтәм бит, бу тамашачы алдындагы бер бурыч дип санадым мин, чөнки ул инде кайчандыр игълан иткән концертлар ничектер булырга тиеш кебек. Инде проблемалар ул кемдә генә юк проблема. Һәрбер шәхси бизнеста булсынмы, дәүләт учреждениесында булсынмы, театрларда булсынмы, шуңа бүген әлбәттә җиңел түгел. Кайчандыр 30 дип әйттем, әлбәттә аның санын арттырып булмады, һәм ул кирәк тә булмады. Ул бит тагын бер ягы бар, Данил. Без инде аның коллективның бер ние бар, нигезе бар, һәм аның тирәсендә әйләнә башлый инде башка чакырылган кешеләр дә, режиссер булсын, постановщиклар булсын, рәссамнар булсын, костюмнар тегүчеләр булсын, һәм башка пиар компаниялар, төрле җирләрдәге, төрле ил буенча урындагы администраторлар. Менә аны бер коллектив кына эшләми, бу зур эшне дип әйтмәкче булам инде. Үзәгендә ул кешеләрне, үзәген аның ничектер тотырга тырыштым. Һәм күп кенә егетләрем, кызларым әле булса минем белән атлыйлар бит әле. Әлбәттә һәрбер елны ниндидер үзгәрешләр керә. Әлбәттә һәрбер елны ул булырга тиеш тә, ул иҗади коллектив булырга тиешмәй калса. Яңа көчләр, яңа талантлар, яңа егетләр, кызлар иҗатта шулай кирәктер дип тә уйлыйм. Үзәге кала килде һәм әле дә калабыз әле. Ничек тә 98 елда кебек бүгендә тотырга тырышабыз. Үзәк кирәк. Үзәк кирәк. Сен инде 30 ел сәхнәдә, менә шушы 30 ел эчендә иҗади тормышта куйнаган кеше айдар җитте, туктарга вакыт килгәндер инде дигән уйлар кирип карадыңмы башыңа, юкмы? Алар инде һәр вакыт авыррак чакларда, араганрак чакларда шундай уйлар кергән чаклар булмады дип әйтсәм дөрес булмас. Тик шулай да күп булды һәм булды, арыдым, китәм дигән булды дип әйтсәм шулай алдашырмын кебек. Белмим инде, үзеңне тулысынча шушы юлга багышлаган кеше ул һәр вакыт эзләнә инде ул. Һәм һәр вакыт шунысы кызык, Данил. Мин чагыштырып карыйм да, башта 10 ел үткән, мына мин хәтерлим, рекламада 10 ел дип, мыналай дип, мына шулай дип рекламчыклар куйганнар баннерларда. 10 ел, ул бик аз булган бит әле ул. 15 елда мин әйткәнмен, 15 ел үткәндә программаның исеме, ниндидер бер брошюраның исеме «Все еще только начинается» дип әйткәнмен. Эй, Ходай малахым, 15 кенә ел бит әле. Хәзер 15-не 2-гә тапырладык инде. Ә бит һаман әле ни кебек, һаман яңа башлана кебек, һаман күп нәрсәгә өйрәнелмәгән кебек, күп нәрсәне әле белмәгән кебек. Иртәгә өйрәнә алырмын да, иртәгә соңга белермен кебек. 1998 елгы интервьюдан бер фраза. Булды андый заманнарда башкортча җырламасаң, зур аудиторияга чыгу авыр иде. Бу нинди заманнар турында сүз бар, Айдар? Нинди авырлык турында сүз бар? 89 еллар, 90 еллар. Ни эшлисең, Башкортстан телевидениесе, гаять зур аудитория. Барыбер бит инде Мариэл телевидениесында, Мари телендә җырлауны хуплыйлар дип уйлыйм. Бу теге милли күтәрелеш чоры 89 еллары. Шулай дип. Ансы да бар. Һәм мин уйлыйм кирәк булгандыр, һәм отышлырак булгандыр. Ул ягында карыйк, бар аудиторияга чыгу юллары ачылган булгандыр, әгәр дә син башкорт телендә башкарсаң. Моның мин бер күбрәк булгандыр. Булгандыр. Мин моның бер начар ягында күрмим. Башкортстан телевидениесе, Башкортстан радиосы, һәм анда башкорт телендә яңгырау. Әгәр дә мин аны булдыра алам икән, әгәр дә мин шулай чыга алганмын икән, әгәр дә мин үземнең башкорт аудиториямны таба алганмын икән шул заманда, һәм ул бүген дә бар, Аллага шөкер, һәм мин горурланам үземнең шундый аудиториям булуым белән. Синең эстрадага килүең бер яктан караганда теге табигый да кебек, икенче яктан караганда очраклы да кебек, әйеме. Мәктәптән соң автотранспорт техникумы. Ул чорда инде син сәнгать белән шөгыльләнәсең, вокаль-инструменталь ансамбльгә кушылып җырлыйсың. Аннан соң армиядан соң Башкорт дәүләт университетының юридик факультеты, әле ул вакытта да синең сәхнә, иҗатка кирип китү ниятләрең булмаган кебек. Менә кискен бурылыш ясарга менә бу сәхнәгә дип әйтик инде. Нәрсә сәбәпче булды? Еш кына сорыйлар да, иҗат юлын кайда башланды дисәләр, мен әйтәм, Уфа автотранспорт техникумда дисәң, аптырап торалар, ничек инде дип шундай ышанмыйчарак. Ә бит дөресе дә шунда. Шул тиклем мин инде ничәнчегә тапкыр бу сүзләрне әйтәм, ничәнчегә тапкыр интервьюларда әйтәм. Шул тиклем
игътибар берилгәндә булган техникумда спортка һәм үзешмәкәр сәнгать түгәрәкләренә. Ул зур тәрбия булгандыр, миңа калса, зур стимул булгандыр. Шуңа да дон тотадыр ул техникум. Күз алдына китерегез. Менә мин язмышта шундый моментлар булды, мизгелләр булды. Мин, мәсәлән, авылга көтү-көтергә кайттым да, Олы Кәркәл авылына. Шуннан шул көнне мин автобус белән попуткалар автобус белән барган булсам, мин ул конкурска соңга калган булыр идем. Шул көнне менә Рәис абзый дигән минем күрше абзый УАЗик белән туп-туры, ул бик сирәк хәл. Авылдан безнең 200 чакрым ераклыкка шул көнне турыдан-туры утырып киттем. Шул утырып китеп, барып җитеп, мин шушы конкурска эләктем. Ул конкурс төштән соң иде. Алло, мы ищем таланты дип аталар ул. Ничек булар Рәис абый шул көнне Уфага бармаса дип уйлап куясың куя. Һәм мин шушы Алло, мы ищем таланты дигән конкурста җиңү яуладым. Гармон белән чыктым да, уйнадым да, җырладым. Мине анда җиңүчеләрне чакыралар, автотранспортниклар көнне октябрь айында бик зурлап республиканың Уфаның иң үзәк опера һәм балет театры сәхнәсендә үткәрәләр. Шундый зур залларда. Һәм шунда иң зур дәрәҗә, иң зур җиңү шул иде. Шул концертка мине алдылар. Шунсын хәтерлим, Йөрүзән дип җырладым мин анда, Йөрүзән күпне күргән, күпне кичергән дип. Шунсын хәтерлим, җырлап та беттем. Хәтерлим, яңгылша баянда. Шундый алкышларга күмделәр, мин ул алкышларны бер кайчан да оныта алмам ахрысы. Менә монысы бер мизгел. Икенчесе инде Башкорт дәүләт университеты дип әйттегез бит. Кем уйлаган? Аннан мине бит вокаль инструменталь ансамбльгә алдылар. Вакыт дип аталар ул. Время, вакыт. Ул зур дәрәҗә инде. Ой-ой-ой, время, ул шундый популяр Уфа конкурсларында катнашып йөри торган. Шунда мин солист булып җырлап бирим. Менә шул соңыннан инде армияларны үтеп Башкорт дәүләт университетының юридик факультетында укып йөргәндә, тәнәфес вакытында Карл Маркс урамына чыгып киттем, универмаг ягына таба инде. Шунда иске универмаг ягына таба. Һәм шунда уйламаган җирдән миллионлы шәһәрдә Карл Маркс урамында мин вакыт дигән вокаль инструменталь ансамбльнең җитәкчесе Ренат Байрамгалин белән очраштым. Һәм ул мине танып алды да, Айдар, мин бит хәтерлим синең нинди икәнен, кем икәнен, исән саумы, ничек хәлләр, шулай. Мен менә укып бирим. Кил әле костюмка диде. Кил әле менә конкурска. Без яңадан вокаль инструменталь төркемне туплыйбыз. Ул инде Азамат дигән элек данлыклы ансамбль булган. Шуны яңадан 80нче елның азакларында яңадан җыеп йөргән чаклар булган икән. Һәм шунда килеп эләктем. Менә тагын бер очрак. Мәсәлән, һөнәрне сайлау дигәннән әниегезнең сүзләрен искә төшерик әле. Артист булырга киңәш итмәдем. Нинди һөнәр сайласаң да сәхнәгә чыгачаксың дидем. Бәлки бу әни кешенең менә шулай сиземләүе дә булгандыр. Бу сүзләр сезнең еш искә төшәме? Кым сәгате тапшыруына килүемнең бер этәргече дә, киләсе килүем дә кайдадыр көтеп тә йөргәнмендер. Теге мин шундый җитте, мин шундый акыллы фикерләр сөйләп утырмын дигәндән түгел, әниемнең иң яраткан тапшыруларының берсе ул. Рәхмәт. Һәм мин бик бәхетле булырмын, әгәр дә Алла бирсә шушы тапшыру чыгып, ул мине авылда шулай игътибар белән тыңлап утырса. Әмма бу сүзләргә килгәндә, әйе, шулай дигәндер инде. Һаманда артист кеше бит. Безнең күз алдында бит артист тормышы шулайрак калган. Авылдан авылга йөргән безнең зур бийек җырчылар, өйдән өйгә, безнең өйгә дә керәләр артистлар. Мин аны хәтерлим. Мин әле Әлфия Павзаловаларның килгәнен хәтерлим безнең ерак авылга һәм авыл клубына, шул агач авыл клубына. Менә шунда әни бәлки уйлап куйгандыр инде. Эй, артист булып йөрсә, ул да шулайрак булыр микән дигән, һаманда үз эше булсын, үз профессиясе булсын. Җыр һәр вакыт хобби буларак, менә үзем әйткәнчә, хобби буларак озата килер дип уйлагандыр ул да. Зур сәхнәгә аяк баса башлаган елларыгыз, бу чорда сиңа 25 яшьләр, бер фикерең истә калган. Профессионаллар мине танырга теләмиләр. Гәрчә мин бернигә дә дәгъва кылмыйм. Эшләгәнем чын йөрәктән. Менә бу сүзләрең синең ничектер менә шулай акланып, кыйнсынып кына әйткән кебек, бу профессионаллар алдында. Шундый хис кала, син менә бик сак кына адымнар белән килгәнсең кебек менә сәхнәгә. Мин бит әйтәм, ул вакытта да мин бит һаман ана шул милли үзаңның артып дулкын булып килеп кергән шушы шаукымы кирип киткәндер дә инде дип уйлап куям. 90-нчы еллар башы. 89-нчы еллар, 90-нчы еллар башы
Мында инде телисеңме, теләмисеңме, сине алып кирип киткәннәр кебек хәтта. Үзе белән ияртеп алып кирип Булдырасыңмы, булдырмыйсыңмы? Юк инде син менә ошадың, хәзер син ничек тә менә Читтән карап тора алмыйсың. Карап тора алмыйсың син хәзер ничек тә шушы игътибарга, шушы ихтирамга, шушы популярлыкка ничек тә туры килергә тиешсең кебек, ничек тә акларга тиешсең кебек. Шуңа да аклану күбрәк тә яңгырагандыр бу. Казан дәүләт педагогия институтының музыка факультетына укырга керү, ул менә бу бит инде барыбер профессиональ яктан үзеңнең бәяңне күтәрү дигән сүз, шулай бит. Менә шушы профессионаллар алдында, шушы сәнгать дөньясында алдында бәлки синең әйтәсе килгән фикерең булгандыр. Мин әле үземнең һөнәри осталыгым да бар, мин дипломлы музыкант, җырчы. Андый ният булдымы ул? Әллә ул очраклы булдымы шулай? Юк, нишлисең, бу безнең илдә теге диплом дигән әйбер дә зур нәрсә. Уку йортын беткән дигән кешегә төрлечә карыйлар. Беткәнме, бетмәгәнме дип тә карыйлар. Нишлисең? Музыкаль белем бармы? Бармы, юкмы, сүздә юк. Минем ул күңелдә һәр вакыт булды. Һәр вакыт булган. Мин һәр вакыт бүген дә әйтәм, кызганычка каршы тирән музыка белемен алып бетә алмадым. Менә әгәр дә гомерем җитсә, әле дә өйрәнәм, әле дә укырга тырышам, әле дә һәрбер кешедән нәрсәләр алырга тырышып килдем, мин тырышам. Миндә практика күбрәк булды шикелле, теориягә караганда. Тагын бер очрак бу язмышымда. Ул да булса, Миңгол абый Галиев белән очрашу. Ул бит армиядан кайткан бер җегет, безгә әйттеләр, Татарстан сәнгать әһелләре белән Башкортстан сәнгать әһелләре киләчәкләр, менә шунда Айдарда инде, шунда каршылганда бер җыр җырлайын диделәр. Мин инде ярай инде дигән булдым да, армиядан кайткан чаклар, мин кая анда бик нитеккә генә ни генә җегет, әле укырга китәргә йөрим әле мин. Сезнең кая бик юк әле моннан, ну ярай, бик сорагач киләм мин дидем дә, каршы теге баян тартып җырладым. Шунда Миңгол абый миңа бик нык игътибар иткән икән. Ә мин соңыннан концертта Миңгол абыйга игътибар иттем. Карамайтам нинди абзый. Мин бит белмим кем икән дә. Карамайтам нинди профессионал. Карамайтам нинди ишкерсез. Карамайтам нинди халык аны ярата. Һәм соңыннан Миңгол абый мине эзләп табып килде дә, "Туган син нәрсә эшләргә уйлыйсың?" ди миңа әйтә. Әйтәм, мин менә армиядан кайттым әле. Китеп барам Уфага. Экзаменнарны бирсәм, әйтәм, юрист булам. Юрист булып, әйтәм, үзгәртәбез. Дөньяны, илне, хокукый дәүләт төзибез дигән формада. Ул әйтеп куйды, туган сиңа сәнгать юлына китсәң дә шәп булыр дип әйтеп куйды. Менә бер сүз. Ул бит колагка кирип калган. Бүген дә мин укуны дәвам итәм, дусларым. Теге диплом алдым да, диплом мына кирәк икән дә, ию алдым түгел. Бүген дә Казанга килсәм, Миңгол абый белән Уфада да мин әле вокаль дәресләренә һаман да даими йөрергә тырышам. Үзем әле өйрәтмим, үзем дә өйрәтергә бәлки вакыт җиткән кебек бер карасаң. Мин әле үземне өйрәтер дәрәҗәгә җиттем дип әйтә алмыйм. Ленин бабай әйтмешли, укырга һәм укырга. Менә монысын Ленин бабай нык дөрес әйткән. Ленин бабай сүзеннән Салаваттың сүзенә күчик әле. Аның бит шундый бер такмагы бар. Кем уйлаган Муртазадан китеп, Шәймиевтә кеше буласын. Менә син Айдар Муртазадан да китмәдең. Шәймиевтә дә үз кеше булдың. Бу дипломатиямы? Беренчедән бик кызык булды. Ленин бабайдан Салават абыйга күчте. Кем уйлаган? Бу инде шулай табигый ниндидер процесс булды шикелле. Инде ул теге махсус эшләнгән, специаль эшләнгән. Моңа да ярый әле, монда да дипломат булыйм әле түгел. Тормыш шулай барды. Синең концертларыңа заманында сценарийларны зур кешеләр язган. Шуларның берсе халык шагыйре Илдар Юзиев. Менә Илдар абыйга мөрәҗәгать итәргә нәрсә сәбәпче булды һәм ул синең тәкъдимне ничек кабул итте? Рифкат Вакилов Исрафилов. Тормышымда шушы кеше белән якыннан танышып, аңлашу һәм дуслашу, бүген дә дус булып яшәү, шулай ук минем иҗатыма зур йогынты һәм зур дәрәҗә биргән бер хәл. Бу минем идея түгел, әлбәттә Рифкат абыйның идеясе. Айдар, һәрбер программага без бит һәр вакыт шулай тырыштык. Менә Салаваттан башлыйк. Салаватта бит шундый һәрбер программасын ниндидер фикер. Ул җырына түгел, чыкты да җырлады. Ниндидер баш исем белән теманы халыкны күтәрде, бастырды, сызгырды. Хәзер шуңа китте бит инде кызганычка каршы. Дөресен әйтик инде. Соңыннан бу нәрсә җырлады, нәрсә әйтергә теләде дигән сорау кала, җавапсыз кала. Ул гади концертка әйләнде хәзер, гади шоуга гына әйләнде. Фикер, һәрбер концертта ниндидер фикер, ниндидер фәһем, ниндидер мәктәп булу, моны аны Салаватка рәхмәт әйтергә кирәк. Һәрбер программа.
Бездә дә ул һәрвакыт шулай булды. Шулай да минем тирәнрәк керәсем килгән иде. Мин әйтәм, безнең фикер генә булмасын. Без бит барыбер үз дәрәҗәбездә фикер йөртәбез. Корифейлар, халык шагыйрьләре, алар ничегрәк күз алдына китерәләр. Ничегрәк җырлы моңлы ерак юлга чыктым дип атады Илдар абый Юзеев шушы программаны. Уйлап карагыз. Җырлы моңлы ерак юлга чыктым. Һәм шуны Үзе яңгырап тора. Үзе яңгырап тора. Бүген дә хәтердә калган бит ул. Күп программалар хәтердә калмаган, исеме ничек икән дә. Менә бу хәтердә һәм аның идеясы, менә ничек эшләгәннәребез, ничек уйланганнарыбыз, ничек бәхәсләшкәннәребез һәм ничек халык кабул иткәне әле булса күз алдында. Әгәр дә күчкәнбез икән сценарийлар темасына, миңа ничә программа сценарийны Роберт абыйыбыз язды. Менә Роберт абый дигәннән, Роберт абый ул бит инде сезнең шулай халык шагыйре, иҗатташ дустыгыз гына, ул якташыгыз да. Менә аның иҗаты рухыма туры килә дигән язмасыннан бер өзекне укып китим әле. Синең турыда сүз бара. Сияси сизгерлеге ярдәм иттеме, башка сәбәпләр булдымы? Ул сияси уеннарда катнашмаска тырышты. Нәтиҗәсе дә озак көттермәде. Радио эфирларыннан, телевизор экраннарыннан бөтенләй диярлек күренми башлады. Җырчы өчен моннан да зурырак җәзаның булуы мөмкинмени? Нинди сияси уеннар? Ни өчен сезне менә бу радио, телевидение эфирларыннан читләштерделәр? Нәрсә булды? Шундый этап булды. Сәяси уеннарда телисеңме, теләмисеңме катнашырга туры килде. Без бит ничек кенә бәйсез булырга тырышсак та, ничек кенә шәхси үзебезнең эшебезне барырга тырышсак та, барыбер ниндидер мизгелләрдә, ниндидер этапларда сәнгать кешеләрен, бигрәк тә популяр җырчы кешеләрне шушы ниндидер сәяси уеннарга алып кереп китәләр. Мин бүген дә читтән карап торам кайберәүләргә. Нишлисең, кемнәрне шулай алып кереп китәләр, алар аны әле күрмиләр, аңламыйлар. Сез инде минем баштан мин моны читтән карап торам да, җегетләр, әле аңламыйсыз, шул берәр заман барып җитәр әле сезнең башыгызга дип уйлап торам. Сезнең очракта. Минем очракта бөтенләй шулай булды. Ул шул заманда барыбер шундый политик сәяси баталиялар бара иде Башкортстанда. Шунда инде мине безнең хөрмәтле Мортаза президент Мортаза Габайдулловичка ничектер җиткергәннәр инде. Менә ул шулай, менә ул былай, менә ул шундый вакытта Себерләргә акча эшләргә чыгып киткән дип шундый бер сүз җиткергәннәр. Дөресен әйтергә кирәк, Мортаза абзыйга бик ошап бетмәгәндер бу хәл. Аны аңларга да кирәк. Ул президент кешенчә еллар властьта, бөтен кеше дә бар тик шуның белән генә шөгыльләнергә тиеш, бөтен кеше дә бер фикердә булырга тиеш дигән уй булгандыр дип уйлыйм һәм аны айыплап торам. Мин ирекле артист. Монда бу очракта ирекле булырга тиеш булмаганмын икән дигәнне инде миңа соңыннан җиткерделәр. Башта мин үземнең кайда яңгылышканымда аңлый башладым. Һәм ул Мортаза Габайдуллович әйткәндер дә оныткандыр дип уйлыйм мин. Һәм без аңардан соң бик күп тапкырлар күрештек, кочаклаштык, көлештек. Һәм мин аны бер ачу да тотмыйм. Ышанасызмы? Мине 7 ел буена шушы этап дәвам итте. Мин ачу тотмыйм, чөнки әйтүен ул әйткән һәм оныткан. Башкаручылар безнең система шундый. Безнең менә бу система, менә бу махавикка кирип, кем уйлаган шул махавикның астына килеп керемен дип. Һәм ярар әле исән калганмын, ярар әле 7 елга гына барган. 7 ел күп булды туганнар, чөнки 7 ел эчендә бик авыр булды, чөнки тегеннән сүндерделәр, монда кертмәделәр, монда алып ташладылар җырларны. Тегендә куймадылар. Аны күпләр белмиләр дә хәтта. Күпләр халык, гади халык, мин бит әлеге дә баягы скандаллар нитмәдем. Мин әлеге дә баягы зарланмадым. Анда да түздем. Анда да эндәшмәдем. Дөрес булгандырмы, юктырмы? Халык гади гына итеп үзенчә уйлап куйды. Айдар да Уфаны ташлап Казанга күчкән икән диде. Чөнки мине ул вакытта бары тик Татарстан телевидениесен, Татарстан радиосына бирде. Сезнең интервьюдан бер үзек сәясәт белән шөгыльләнү теләгегез юкмы? Дип сорыйлар синдән. Юк. Бүген миңа бу кирәк түгел дип саныйм. Бүгенге көндә барысы да алдан язылган, сызылган дип күрәм. Мин ул сценарийда төймә басып утыручы пешка буласым килми. Миңа Уфа шәһәр советына, республика корылтаена сайланырга тәкъдим иткәннәр булды. Ризалашмадым. Аның каравы мин үземнең принципларыма тугры булып калдым. Татарстан яшьләре 2009 ел. 9 ел. Шуннан 2 ел үтә, 2011-дә сез инде Башкортстан корылтайы депутаты. Принципларга хыянат итү дип әйтәсем килми, принципларны үзгәртергә төптән менә нәрсә сәбәпче булды?
Син алда берне кадәр әйтеп китә башлаганбыз. Ой, қызық. Мына қайбір интервьюларын тыңдайсың да, 98 жыл, мына 9 жылғы болдым мынсы? 2009 жыл. Білесің, мына шулай ол интервьюны бір күнні бересің, ебет. Екінші күнні шулық сұрауларын беріп қарар, башқа түрде жауап берген екен. Чөнки барбір кіші, дүние өзгәрі, тирәяқ өзгәрі. Язмыштан недер ұшырашулар була, күтілмәгән хәлләр була. Монда көтелмәгән хәл булды. Монда көтелмәгән хәл булды, сүздә юк. Мин аңлап та бетмәдем башта кайсы партиядан, нинди юнәлешкә. Алар миңа мөһим түгел, миңа әйтләр, мына шунда сайлаулар була. Шул сайлауларда синең катнашуыңны без теләр идек диләр. Бик югары даирләрдән. Мин әйтеп куйдым, ярармы әйтәм, мин бер атнадан, мин анда гастрольләрдә идем, Урал ягында, Башкортстанның Урал ягы, Башкорт районнарында концертлар биреп йөргән чаклар. Бер атнадан кайтырмын, ул кеше әйтә, гафу итегез, монда бу урынга күптән инде шират тора. Сезнең җавабыгыз, ул белгән урын. Сез әле аңлап бетмәдегез шикелле диләр миңа. Сезнең җавабыгызны без 2 сәгатьтән көтәбез диләр. Ярар. Мондай чакта ни эшлисең инде? Мондай чакта менә әлегә баягы 2 сәгать эчендә беренче киңәш авылга шылтыраттым. Яшермим. Теге һаман әнисе белән киңәшләшә торган бер малай булсам булам, авыл малае. Нишләп шылтыратмаска, ул бит минем иң якын кеше. Иң якын да кеше, аңлаган да кеше. Иң тугры кеше һәм читтән карап, читтән анализ биреп әйтә торган кеше. Икенчесе тормыш иптәшем булды. Зилә. Һәм өченчесе коллективым белән киңәшләшеп алдым. Тиз генә. Һәм өчесе дә берсе дә каршы әйтмәделәр. Юк инде не кирәк ул сиңа, йөрмә дип әйтмәделәр. Шунда мин үземә әйтеп куйдым. Әле бу бит әле тотып каядыр утыртып кына кую түгел, бу бит сайлау. Әле бит ул сайлауны үтәргә кирәк. Әгәр дә ышаныч бирсә халык, әгәр дә мин аларның ышанычларын ала алсам, фикер бар име, халык ышаныч белдермәсә? Юк. Миңа калса, ул өстәдә аны әйткәннәрдер дип уйлыйм. Өстәдә анда аның соңынан аңладым мин. Бу сәяси уеннар анда инде башка бер кандидат табылган, юк ителмәгән. Анда ителмәгән шул. Ителгән булса миңа шалтыратмаслар иде. Анда башка кандидат та бар, башка партиядан булган. Моннан да булган. Һәм шунда бик акыллы уй килгән инде бер зур абзыйга ул әйткән. Менә бу җегетне җибәрсәк, ул җегет бару җиңәчәк дигән. Менә депутат булдың, утырасың, утырышларда пешка сүзе искә төштеме? Кнопкага басканда. Әлбәттә. Алай гына түгел икән әле, или чыннан да бушлай икән дигән фикер тудымы? Әлбәттә, ансы да искә төште. Сүздә юк. Чөнки безнең сайлау системасы ул эшләп килә. Парламентарий дигән, парламент дигән төшенчә бар. Кызганча каршы еш кына ул ничектер формаль рәвештәрәк бара. Гафу итсеннәр мине, коллегаларым, элекке коллегаларым, аны белгән кеше белә инде. Чөнки кайбер фикерләрне җиткерүче булса да, алдан ук белеп тора. Ул фикер, ул бәлки акыллы фикер, дөрес фикер, но ул үтмәячәк. Чөнки нәрсә үтәргә тиеш, шул үтәчәк. Син 8 ел депутат булдың, 8 ел. Беренче чакырылышта син дәүләт төзелеше комитетында, икенче чакырылышта социаль сәясәт, сәламәтлек саклау һәм комитеты. Айдар Галимов, атказанган халык артисты, гомере сәхнәдә үтә, социаль сәясәт комитеты, дәүләт төзелеше комитеты, ничектер бер уртаклык күрмим. Ни өчен шундый комитетларны сиңа бирделәр? Мәдәният комитеты булган. Беренче этапта, беренче комитетка мин бит кемнеңдер урынына сайладылар мине. Кемне сайладылар, шуның урынына эләктем, сүздә юк. Но мин ул комитетка эләгүемә бик шатмын. Зур мәктәп булды ул минем өчен. Бик тәҗрибәле, бик көчле генераль директорлар, юристлар шул комитетта иде. Мин исем акылым китте. Мин ничек килеп эләктем монда? Икенче яктан уйлап куйдым, мин бит юридик белемем бар. Мин күп нәрсәне анда аңлыйм бүген дә. Анда эшләү хәтта җиңелрәк булды, икенче комитетта эшләгәнгә караганда. Менә шул ук икенче созывтагы комитетта. Здравоохранение. Синең башында ни өчен мине бу комитетларга куйдылар микән дигән сорау тумады? Тумады. Мин анда бит инде ничектер шулай барды бит инде ул агым белән. Мин үзем килеп эләктем. Бу язмыш мин менә шул алып китереп куйды, уйланырга да вакыт калмады. Шушы обстоятельстволар шу урында инде ничек тә яшәп
исән калып дәвам итәргә кирәк иде. Ярый, парламентты читкә куеп торыйк. Бер генә сүз парламент турында. Роберт Абиның бер сүзе миңа бик нык ярдәм итте. Уйлап кара, Данил, бер яктан мин теге эшләп килүче җырчы, миңа үзе эшемне алып бара кирәк, студияны алып бара кирәк, сәхнәне алып бара кирәк, иҗатны алып бара кирәк, һәм шул ук вакытта парламент. Роберт Аби бер генә сүз әйтте. Депутатның да, җырчының да кулында бер микрофон диде. Нинди гениаль сүзләр. Аңа тиклем мин икегә бүленә идем, нишләргә белми идем. Ә моны икесен бер зур эш итеп, зур хезмәт итеп, бер-берсенә ярдәм итә торган, бер-берсенә бәйләнгән итеп карарга өйрәтте Роберт Аби мине. Рәхмәт шөкер. 30 еллык иҗат дәверендә әйтәләр менә күп йөргән таш тиз шумара диләр. Күп йөргән кеше күп күрә, күп белә. Гастрольләр белән инде шул ук төбәкләргә берничә тапкыр чыгарга туры килә бит, инде шулай бит. Төркем белән әйтәләр менә татар милләте, татар дөньясы ничек үзгәрә? Милләт яшәрәме безнең, әллә картаямы? Телне белүчеләр элек ничегрәк иде, бүген артамы, кимиме алар? Чагыштыру бармы сездә? Әлбәттә бар. Бигрәк тә соңгы елларны, бигрәк тә элек мин уларны элегрәк, мана шул 98-нче, 2009-нчы хәтта елларда кемдер сораса, бәлки башкачарак җавап бирер идем. Бүген җавап бирүе бик җиңел түгел, чөнки еллар үтү белән ничә тапкыр яңадан барган саен мин шуны күрәм. Шатланырдай җирләр күп түгел, шатланырдай урыннар күп түгел. Барган саен милләт тартая барган күренә. Бигрәк тә ерак җирләрдә, бигрәк тә чит илләрдә, Американы ал, Сан-Францисконы ал, Финляндияны ал, башка төбәкләрдә дә бик нык барыбер Россия дип, Россия Федерациясе дип, ничек кенә федерация дип аталса да, ул безнең централизованный, үзәкләнгән илгә әйләнде. Ансында әйтмичә, элекке депутат буларак та әйтәм мин бу сүзләрне. Инде генә парламентлар булмасын, алар бар ни өчен генә чынлыкта исә безнең күптән үзәккә әйләнеп бер ил, бер тел булырга тиеш дигән шундый сәясәт бара, кызганычка каршы. Бу бик яңгылыш сәясәт дип уйлыйм мин. Һәм ул сәясәт темпта барып җитә, төбәкләргә барып җитә, милләтләргә барып җитә, мәктәпләргә барып җитә, балаларга барып җитә. Бу бик куркыныч хәл. Бу очракта җырчының миссиясе менә бигрәк тә бу чит төбәкләрдә. Алар үгетләргә туры киләме? Менә без телне онытмыйк, менә без динне онытмыйк. Менә монда инде әйтү ул ни дәрәҗәдә аларга тәэсир итә микән? Еш кына безнең эстрада җырчыларын бик теге соңга да согып бетмиләр. Ул инде сәнгать менә дигән сүздә бәлки сәнгать белән эстраданы аерырга кирәктер дип әйтте бер сәнгать кешесе. Мин аны бик хөрмәт итәм, моңа тиклем бик кызганыч. Ә менә бу очракта эстрада җырчылары башка театр хәлләренә караганда, башка сәнгать хәлләренә караганда, гафу итегез, күбрәк йөриләр, күбрәк аралашалар, күбрәк телне, гадәтне, гореф-гадәтне төрле дәрәҗәдә әлбәттә һаман да күбрәк барып җиткерәләр һәм бу да үзенә күрә бер тәрбия, үзенә күрә бер зур миссия, зур бер эш. Шуны белсеннәр иде. Һәм чынлап та урыннарда көтеп алалар безне. Урыннарда сагынып киләләр, зарып киләләр. Телне белү дәрәҗәсе кәмесә дә, телгә тартылу, илгә тартылу, милләтне, ушул милләт вәкиле булуын, ичке рухы кешенең кәмеми. Менә шуңа шатланырга кирәк. Барысыннан начар дип әйтмик әле. Мин сизәм шуны еллар үтү белән, хәтта үз телен бөтенләй ишетмәгән, белмәгән яшь кенә татар егетләре, кызлары үзләрен без бит әле бу безнең ата-бабалар теле, бу безнең ата-бабалар җыры, моңа дип тартылуларын күреп шатланып куям. Дин турында да, дине, бу безнең мөселман дине дип тартылган яшьләребез бар, Аллаһка шөкер. Синең бер шундый сүзең бар, җырчы булмасам спортчы булыр идем дигән. Чыннан да спорт синең тормышында зур роль уйный. Син футбол белән дә кызыксынасың, уйныйсың, хоккей, таучаңгысы һәм башка спорт төрләре. Инде мин парашюттан сикерүне әйтеп татырмын. Ансы минем профессия. Ансы синең профессия. Менә шул профессия дигәннән минем бер соравым бар. Безнең бит инде десантчыларның август башындаларның бәйрәм көннәре бар бит инде. 2 август. 2 август. Никто кроме нас, бездән башка беркем дә түгел. Девизы. Алар инде шәһәрнең үзәк ял паркларындагы фонтаннарга кереп су кыйналар. Шундый традиция бар. Мин сине менә берничек тә шул фонтан уртасында су кыйнган итеп күз алдыма китерә алмыйм. Булдымы шундый хәл юкмы?
Мин ул хәтле фонтаннарга керер дәрәҗәгә үк җитмәйин димәде. Мин гафу итегез, нинди генә десантчы булсам да, ничек кенә горур булсам да, мин хуплый алмыйм андай күренешләрне. Матур түгел, бизәми ул, бизәми. Алай кычкырып йөри дә, без дип, мин дип яратмыйм. Минем халәтем андай түгел. Шулай да ул инде безнең гаскәрләрдә шулай тәрбияләнелгән инде. Ниндидер рух тәрбияләнә анда, сүз дә юк. Минем капитан Лацинник, минем төшләремә керә торган командир роты мәрхүм инде. Капитан Лацинник әйтә торган иде. Мына рух көчле безнең, но тәртипкә танковый войскаларда өйрәнергә кирәк дип әйтәдер ул. Мына шулай башка ротларда, башка хәрби частьларда хезмәт иткән егетләрне беркайчан да әйтергә ярамый. Һәрберсе хезмәтне үз юлында үткән, һәрберсенең үз язмышы. Шуңа күрә без генә шундый, без генә мондай дип йөрү ул бик матур түгел. Сүз дә юк. Кемгәдер мына шулай безгә туры килде, шулай крылатый гвардия дип. Бөтен кешегә дә бирелмәгән инде. Самолетлардан сикереп, парашютлардан сикереп, утлы нигә автомат күтәреп керергә. Безгә менә шулай насыйп булган. Аны да тыйнак кына итеп, бик нигенә итеп, тәртипле итеп бар булар иде. Шуңа гафу итсеннәр, минем служаклар алар Татарстанда да бар. Но мин фонтаннарга сикереп йөрмим. Но мин һәрбер ел бәйрәмнәрдә катнашам. Җыр белән, моң белән, үзеңнең килүең белән, ул инде йөрәктә. Десантников бывших не бывает, танцыда. Болашакта бит инде күп кешенең кушаматы була. Кемнеңдер ул гаиләдән, нәселдән килә, кемгәдер ул очраклы рәвештә шулай тагылып китә. Ялышмасам, менә истәлекләрдә, язмаларда синең балачакта бүре кушаматы булган. Булдымы ул, юкмы? Ни өчен шундый кушамат? Кушамат каян килә? Кушамат бит ул авылда былай гына көндә генә бирелми, ул буыннан буынга да күчеп килә. Мин мәсәлән, сезнең буыннан буына күчә торган. Аллага шөкер, мин горурланам. Ул бит ниндидер теге куяндыр анда сарыкта түгел. Бүре бит әле ул. Шуңа да мин горурланып әйтәм, мин һәрвакыт әйтәм, кем малай син диләрдә? Мине гани малай, кайсы мине гани малай? Бүре мине гани малай дип әйтә торган мин. Авылда бит беренче мине гани булган микән? Калганнарын кушаматы буенча. Ата-бабалар кирәк бүре гәрәй әтинең әнисенең абзыйсы инде ул Берлинга хәтле барып җиткән. Бүргәрәйнең шундый зур ние булган, көче булган. Ул колхозларны алып барган кеше. Хәтта үзенең тормыш иптәшендә Мәдинә бине ул раскулачивание вакытында алып кала алган. Күз алдына китерәсеңме? Нинди полномочия булырга тиеш булган кешегә? Әгәр дә ул раскулачивание китеп барган хатын кызны, Мәдинә әбине, кулак кызын алып калган. Үзенә хатынлыкка. Бүре инде электән үк килә, аның бабасының бабасы ул бүреләрне кул белән тота торган булган дип әйтәләр инде. Бәлки легендадыр, бәлки кем белә. Менә бүре бит ул төрле халыкларның әдәбиятында, әкиятләрендә төп урыннарны алып торган кыргыҗанлык бит инде. Аннан соң шундый әйтем мәгънәдә бар. Одинокий волк диләр, ялгыз бүре. Менә син үзең тормышта, син коллектив кешесеме күңелең белән дип әйтә, ул күңелгә дә кайтып кала. Әллә син күңелең белән ялгыз бүреме? Төрлечә булган чаклар бар. Ялгыз бүре булган чаклар да бар. Мин бик нык теге кереп китеп, ул хәтле аралашып, ул хәтле гел җыелышып, гел кунаклар җыеп, гел кайный торган кеше дә түгел. Мин еш кына ялгыз бүре чыгышлар алдында, концертлар алдында, уртак концертлар вакытында да мин каядыр җиткәргә китәргә тырышам. Чөнки миңа ничектер үземә булырга кирәк, әзрәк уйланырга кирәк, әзерләнергә кирәк, мораль яктан, кайчандыр физик яктан, тавыш ягыннан. Шуңа мин һәрвакыт каядыр еш кына читтәрәк тә булырга тырышам. Бу башкалар белән аралашырга теләмәгәнне сөйләми. Бу мин кеше алдына чыгарга кирәк. Мин ниндидер дәрәҗәдә әзер булырга тиеш. Шундый вакытта мин ялгыз бүре. Булай коллективта мин һәрвакыт ничектер уртада булдым инде. Класста командир классы булдым. Армияда замком взвода старшина булдым. Коллективта инде хәзер мин шеф. Шуңа күрә кайдадыр халык уртасында. Артист өчен иң авыры концерттан соң фотога төшү һәм банкетта утыру. Бу синең фикер. Бу бүтән артистлар өчен дә кагыла микән, бу мондый фикер юк микән әйтә алмыйм. Фотога төшү инде бүгенге көндә бигрәк тә хәзер популяр дип әйтергә дәйме һәркемнең кесәсендә телефоны алып төшерде. Банкетлар заманы инде арка калып бара түгелме? Әллә элеккечә ул дәвам итәме?
Дәвам итә, тик элеккечә үк түгел дип әйтик инде. Әйе. Тормыш та бит үзгәрде. Үзгәрде. Бу пандемия менә ул яктан да үзгәртер әле. Менә бер үзгәреш керер әле бәлки дип уйлыйм. Бәлки банкетлар, шундый каршы алулар, озатулар кәмер әзәер дип уйлап куям. Хәзер инде аның кәмеү әзәю кирәк. Кайчандыр ул кызык табылгандыр, кайчандыр ул көч табылгандыр, гайрат табылгандыр. 3 концерт бергәннән соң банкетта да җырлаган чаклар булгандыр. Күз алдына китерәсеңме, Данил? Ну, фотога төшүләр инде кәмеп килә. Кемгәдер ул арта, менә яшьләрне инде аларны нитеп алалар, уратып алалар. Аларга бик җиңел түгелдер. Һәр хәлдә җиңел түгел дип ул вакытта аны уйламыйсың. Тегене халык арасында торып каласың, төшәләр. Хәзер инде елдан ел ул барыбер. Минем аны әйтергә кирәк. Минем белән фотога төшергә теләүчеләрнең саны арта бармыйдыр дип уйлыйм мин. Ул яктан инде бәлки бер никадәр Ходай Тәгалә тигезлидер инде. Хәзер моның элеккечә энергия бик ул хәтле хәле юктыр, шуңа күрә фотога төшүчеләрне әзәйтим дип әйтәдер бәлки. Шулай. Дөрес әйткәнмен, әле дә әйтәм. Инде концерттан соң чыгып, арыган килә. Шуңа да мин 30 ел буена фотога төшкән кеше, мин инде фотодан күреп торам, кайчан төшелгән бу. Концертка тикленме, концерттан соңмы? Менә Yüzden bilgili инде. еш кына. Ә бит еш кына банкеттан соң төшәләр ни өчендер фотога. Беркем дә бит банкет алдыннан әйдәгез фотога төшеп куйга димиләр. Ни өчендер банкетның соңыннан хушлашканда җыелышып фотога төшә башлыйлар. Ну, ни эшләйбез инде? Без шундый. Гадәт шундый. Гадәт шундый. Bir vaqt sizge gastroller aldığından bu jurnalist buldum iken, indi piyerçik buldum iken, qora piyer taqdim iken, qora piyer, yani aydagiz mena şulay dip yazıp çağabız. Aydar Ganimov'dan anda şitte balası üse. Şunday taqdim. Bulganmı или bulsam? Bulganmı? Yana sizge bulgan. Şunday taqdim. Mena şulay dip yazıp çıqyk. Siz elbette indi min qora piyer bilen şugullanmayım. Min mağa qarşı. Bugün günde Piyarның ағын, қорасын қазір енді бұта бітірділер. Үстіңін әйткенде, бұлсыңына, сөйлесінлер гіне, әйбет гіне бұлсын. Сіздің үшін міне шик қойды ақ, һәм қора, аңыз шигі бар ма сізге? Қызғанша қаршы бізге де келіп берді теге жолды пресса деп айтабыз біз элек. Анда битін біз әр вақыт рус эстрадасының скандалларын, ниндидер хәлләрен күзәтеп барадыр. Шәхси дөньясын. Һәм алар шуның белән яшиләр иде, яшиләр һәм яшәячәкләр ахырсы. Тик мин уйламаган безгә дә ул килеп керде дә бездә шулай булыр дип. Нишлисең? Шулай икән. Безнең милләткә, безнең халыкка бик хас түгел, бик хас түгел, чөнки безнең милләт барыбер бер яктан дин, икенче яктан гаиләнең ниндер кыйммәтлекләре, шулай бит ниндер җаваплылык, ниндер тәрбия. Ана шул тәрбия китеп барадыр шул, нишлисең бит. Сәхнәдә дә бит ул кызганча каршы нишлисең хәзер җырларда да, сүзләрендә дә, кыяфәттә дә, баягы сөйләп киттем инде, иштәлектә дә башкача бит инде нишлисең. Ә бит иң кызганчы шул халык бит алай да кабул итә, алай да ярый бит. Без бит тәрбияле бит шулай итеп халык. Шулай килеп чыга. Ондан соң халык шуны сорый башлый. Шулай түгелме? Шулай килеп чыга шул. Без барыбер Ягъни киресенчә үзебез ияртергә тиешбез. Тиешбез. Без киресенчә мин инде никадәр дәрәҗәдә барыбер халыкның таләпләрен каршы барып эшләргә тырышалар. Ну барыбер ниндидер юлны, ниндидер идеяны, ниндидер нәрсәнедер алып барырга тырышалар. Үзебезгә каршы барып булса да ияртергә тырыша идек. Каягыт барып чыга, каягыт барып чыкмый, каягыт кемгәдер шапта бетми иде ул. Бүген ничек ошый, халык ничек шатлана, ничек сикерә, шулай булсын дип барысы да чыгалар. Һәм тагын бер нәрсә, Instagram дигән дөнья, интернет дигән дөнья, ул инде бөтен нәрсәне ачып салды да, бик бөтен нәрсәдә алай булгач та кызык түгел икән, ниндидер сер, ниндидер ни бетте, ниндидер серлелек, ниндидер бөеклек, ниндидер кыйммәтлекләр шуның белән челпәрәмә килде, миңа калса. Синең сәхнәгә эстрадага чыккан беренче җырың дип әйтәләр инде аны, бәлки шулайдыр, моңнар кайтсын авылга. Син Мияка районының Улы Кәркәле авылыннан, әмма ләкин бит синең туган җирең Казакстанда. Ой, еракка китсәк. Казакстанның теленә
районы, Целиноград өлкәсе, Целиноград өлкәсе Өлкәсе. мәдәният авылы. мәдәният авылы. Культура. Культура, совхоз Менә культура. аның бит мәдәният авылы ничектер синең язмышыңа язылган кебек име, мәдәният авылында туган Айдар Галимов. Исем акылым китә. Исем акылым китә. Синең гастрольләр белән шул якларга барып чыкканың юкмы? Барып чыктым. Ансы аерым бер тарих. 2008 елны мин 41 елдан соң, 40 елдан соң кызга әле аның цифры өземнең туган авыл. Гастрольләргә барганнан соң мин Павлодарда булдым, Сабантуйда булдым, Казакстан Сабантуйында. Шуннан автобусны бурып, җегетләр белән коллективым белән сөйләшеп, бөтенләй икенче җирдән кайтырга тиешек, мин алып китеп, шул авылга яңадан әйләнеп кайттым. Беренче тапкыр Киткәннән соң, миңа бит 1 яшь тулыр-тулмас без бит кайтып киткәнбез. Минем һәр вакыт Син инде ул 1 яшьлек вакытында авылны хәтерләмисеңме? Әлбәттә хәтерләмим. Ничек хәтерлисең? Мин бит һәр вакыт шул сорау тора иде. Беренче хисләр менән килеп кердең авылга. Мин һәр вакыт шул сорауга җавап эзләп тә килгәнмендер. Ни өчен Ходай Тәгалә мине нәкъ шушы Казакстан далаларының мәдәният дигән авылында дөньяга килергә тиеш булган икәнсең мин? Ул җавапка мин анда да ул сорауга җавап бирә алмагандыр инде. Шулай да минем күңелемә бик якын булды, бик рәхәт булды. Килеп төштем таң белән, яңгыр явып үткән, ливень булган инде анда. Һәм дөнья уянып килә, мәдәният уянып килә. Һәм киттем мәктәпкә дә бардым, мин әнием эшләгән мәктәпкә. Шуннан әдием эшләгән МТМга бардым. Ул бензовозда станциядан бензин ташыган анда. Шофер. Аларны хәтерләргә калдырган кешеләрне эзләп таптым хәтта. Алар хәтерлиләр. Башкортстаннан килгән 6 гаилә дип, алар менә шунда торганнар дип күрсәттеләр хәтта. Мин туган больницаның урынын күрсәттеләр. Ул больница юк кызганча каршы. Советлар Союзы таралгач, ул больницада беткән. Менә шунда минем монда түйір тыгылды. Түйір тыгылды. Каян шулай? Теге абзый алып килде дә, әтине белгән абзый алып килде. Менә шунда инде больницада. Ә мин бит больницага да кызык булган инде. Мин бит тууда гырурланам, яраткан шагыйрем Аңгамага Атнабаев белән бер көнне туганмын дип мактанып йөрим бит мин. 23 февраль көнне шулай ук өстәл артында утырганнар әти белән әни. Совет армиясы һәм хәрби диңгез флоты көнен үткәргәннәрдер инде үзләренчә. Әти бит шулай ук армияны үткән кеше. Һәм шуннан ашыгып, шуннан турып, шуннан җәяүләп барганнар шушы больницага. Һәм 23 февраль больница юк, җанапта шундай. Мин шуннан таш алып кайттым. Шул больницаның урыныннан шул ташны алып әти-әниемә алып кайттым шул авылдан, мәдәнияттән дип. Менә шундый хәлләр бик кызыклы. Мин һәр вакыт йөрәктә йөртәм. Чөнки метрика белән бергә йөртәм мин аны. Метрикадан күчә паспортка. Мин гомер буе санап карасаң, кайларга гына барып, ничә кунакханәләргә кергән кеше. Ничә тапкыр мин теге анкеталарны тутырган кеше. Һәр вакыт Казахская ССР, Целиноградская область, Балхашинский район, село Маданият дип язам. Бер качан да онытмыйм. Һәм үземне һәр вакыт Казахстанны ничектер якын күрәм. Ягъни киндек каны тамган урын бит. Киндек каны тамган урын. Менә бит. Улы Кәркәле үскән авыл, балачак, яшьлек. Анда әле моңнар бүген дә агыламы? Моңнарны агылдырга тырышабыз, улдан килгәнчә тырышабыз. Кызганча каршы авыл хуҗалыгының бүгенге хәле бик шәп булган җирләрдә бардыр. Татарстанның бик уңышлы хуҗалыклары бардыр. Безнең хуҗалыкта бүген эшләр шәп дип мактанып утырып булмый. Бик кызганыч, бик кызганыч. Мин бит әтием гомер буе шунда эшләде. Мин үзем күпме эшләдем. Мин комбайн ярдәмчесе булып эшләдем. Шофер булып эшкә кирдем армиядан кайткач. Мин әле хәтта Уфа автотранспорт техникумында укыганда мине стипендиат итеп җибәрделәр. Гайдар Халәфович Мусин, минем председатель, Айдар туган дип, мине башта армияга озатты, бөтен авылны җыеп клубта. Армияга озаталар. Шундый хәл күргән, бер үземне озаталар армияга. Шунда җырлы армияга киттем мин. Шуннан армиядан кайту белән техникумга барам дигәч, юк, бу бит техникумга кайткач, укырга барам дигәч, ул шулай ук авыл белән араны үзмәскә тырышты. Монда инде стипендиат буларак мине озатканнардыр дип уйлыйм. Но техникумда укыган вакытта стипендиат буларак. Практиканы мин авылга кайта торганым. Шул бик шәп чагы бар иде. Ягы бар иде. Авылга кайтып, я комбайнда эшлим, я машинада, я клуб директоры булып эшлим. Шунда да сәнгатьтән аерылмадым. Менә Хайдар абый үзе сәнгатьне яраткан кеше иде, кызганча каршы иде. Һәм ул мине хәтта шунда техникумда алган малайны зур клубның, яңа клубның директоры итеп тә куйган чаклары бар иде. Менә һәр вакыт тормыш буенча кайда гына эшләсәм дә, кайда гына йөрсәм дә, сәнгатьтән читкә китә алмадым мин. Һәм һәр вакыт укыдым, өйрәндем. Кабатлап әйтәм, тирән өйрәнә алмадым, бәлки тирән музыкаль белемем бар дип мактана алмыйм. Шулай да укыдым һәм укыйм. Җырчы
сәхнәгә чыгып җырлаучы гына түгел, милләтнең илчесе. Бу безнең мәшһүр җырчыбыз Илһам абый Шакировның сүзләре. Син бит ике республиканың, ике халыкның халык артисты. Димәк, син ике милләтнең илчесе. Димәк, сиңа җаваплылык икеләтә өстәләме? Өстәлә. Икеләтә дип җаваплылык зур, бер зур җаваплылык инде. Икенче җаваплылык өстәлә. Шушы ике халыкны бердәй матур итеп, тату итеп, бер-берсен хөрмәт иттереп, әгәр дә мөмкинчелегең бар икән, әгәр дә син ниндидер роль уйный аласың икән, шуны син башкарырга тиешсең дигән уй, җаваплылык минем күңелдә һәрвакыт йөрүде һәм йөриячәк. Бер нигә карамастан йөриячәк, чөнки башкача булу мөмкин түгел, башкача булырга тиеш түгел. Бер-беребезгә хөрмәт, бер моң, бер җыр, бер төрле җырлар. Җырчыларыбыз, тарихыбыз, башкортның да, татарның да шәхесләре милләтебезгә йогынты ясаган, милләтләребезгә ниндидер юл күрсәткән, буыннан буынга мирас тапшырган. Шул мирасны бит ничектер бергә саклап, яклап, камилләштереп, хәтта киләчәккә тапшырырга кирәк. Аны аерым-аерым тапшыра алмыйбыз, без тапшырырга ярамый. Аерым-аерым ул тиешенчә булмаячак. Ул бүлгәләнгән булачак, яргаланган булачак. Шуңа күрә тулы итеп, матур итеп, зурлап, бергәләп. Синең бу сүзләреңнән соң егетләр, әйтәгез, дус яшик дип кенә. Әлбәттә, егетләр ул һәрвакыт дус яшәде. Апалар да, кызлар да, егетләр да, артистлар да, актерлар да, халыклар бар инде төрле кешеләр, кемгәдер башка төрле фикер йөртүчеләр, башка төрле булуын теләүчеләр, котыртучылар да, читтән, бөтенләй читтән булучы, безнең бергә булуны, бердәм булуны теләмәүчеләр бар. Үзара ниндидер аңлашылмаучанлыклар бар. Еш кына, тиз-тиз генә кайбер моментларга, кайбер бәхәсләргә кушылып, аны куертып җибәрергә теләүчеләр бар. Алай кирәкми. Татулыкта көч, бердәмлектә көч. Бу бит ниндидер декларациялар гына түгел. Бу хакыйкать, бу дөрестлек дип уйлыйм. Айдар, зур рәхмәт сиңа. Эштәлекләнгәнең өчен, иҗади уңышлар. Инде киләчәктә дә безнең халкыбызга, халыкларыбызга, татарларга, башкортларга һәм башка халыкларга синең иҗатың белән рухланып, илһамланып яшәргә язсын. Амин. Шулай булсын. Үзегезгә рәхмәт.